Салават күперендә фатир хаклары күтәрелә, социаль торактан 1 квадрат метр өчен хәзер 42 мең ярым сум түләргә туры киләчәк. Бу 3-нче һәм 4-нче кварталларда төзелүче йортлар. Бәяне арттыру төзүче оешмалар таләбе, аларның исәп-хисабын өйрәнгәч, торак фонды шундый карарга килә. Ничкәлекләре белән Рәмзилә Гафиятуллина кызыксынды. Салават күпере өстендә болытлар куера башлауга подрядчы оешмалар сәбәпче. Алар хөкүмәттән хакны арттыруны сорый. 1 квадрат метр өчен 46 мең сумга кадәр. Алар китергән исәп кәгазьләре белән танышканнан соң торак фондындагылар таләпне өлешчә үтәргә ризалаша. Бүгенге көндә безнең 32 мең ярым иде 1 метр төзүгә 1 метр торакны төзүгә киткән чыгымнар. Бу чыгымнар 38 меңгә кадәр күтәрелде. Социаль фатирлар кулланучыларга ремонт белән тапшырыла, шуңа ахыргы бәя 42 мең ярым сум тәшкил итәчәк. Бу хәзергедән 7 меңгә кыйммәтрәк. Бәяләрнең артуын төзелеш материалларының кыйммәтләнүе белән аңлаталар. Ел башыннан бу күрсәткеч 10-17%-ка үскән. Моннан тыш энергия өчен киткән чыгымнар һәм инфляция да үз эшен эшли. Фатир ачкычын кулына алганнар җиңел сулый ала. Бүгенге хәбәр яңа төзелүче йортларга да кагыла. Бу яңалык Салават күпере торак районында яшәүчеләрнең 3-4 кварталда төзелүче йортларга кагыла. Кемнәр инде хәзерге вакытта квартиралар алды, буларга бу яңалык кагылмаячак. Социаль ипотека гына түгел, торак базарында гомумән хакларның артуы күзәтелә ди белгечләр. Проектлы финанслауга күчкәч, бик күп оешмалар бәяне 10-15%-ка күтәргән. Хәзер башкалада 1 квадрат метрның уртача кыйммәте 80 мең сум тирәсе. Ипотека будет востребована. Ничек кенә булмасын, социаль торакка ихтыяҗ барыбер кимемәячәк. Бәянең артуын исәпкә алсаң да, мондый төр фатирлар өчен хак базардагыдан 2 мәртәбә арзанрак. Әйтик, үзәктән 20 минут ераклыктагы бер бүлмәле фатир, аның квадрат метрын 70 мең сумга саталар. Җиһазландырылганныкы 82 мең сум. Шәһәрдән читкәрәк китсәк, хак төшә. Мисалга, монысының 1 квадрат метры 64 мең. Стройматериалы увеличить. Төзелеш материаллары һәм сыйфат турында сүз барганда, акчаны янда калдыру турында уйлау урынсыз. Оешмаларның күбесендә хак артты, моның ни дәрәҗәдә нигезләнгән булуы турында әйтә алмыйм, әмма эш шуңа таба баруы ачык иде. Төзүчеләр яңа бәядән канәгатьме? Социаль ипотека йортларын төзүче оешмага хат юлладык. Көтәбез, тик шунысы хак. Бу очракта торак фонды аларның таләбен тулысынча үтәмәде. Алар алтын урталыкны сайлый. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.